Татарстан Кремлендә Татарстанның халык рәссамы Мөдәррис Минһаҗевның иҗатыма 50 әтиемнең тууына 110 ел дип исемләнгән шәхси күргәзмәсе ачылды. Татар орнаментлары белән дан казанган рәссам бу юлы иҗатын әтисе истәлегенә багышлаган. Күргәзмәдә рәссамның майлы буяулар белән ясалган 50-дән артык каллиграфик композициясе һәм картинасы тәкъдим ителде. Шулай ук галерея залында авторның пейзаж, портрет һәм натюрморт жанрында иҗат ителгән әсәрләре дә урын алган иде. Мөдәррис Минһаҗевның шәхси күргәзмәсе белән тамашачылар 14 декабрьгә кадәр таныша алачак. Матурлык ул бер кешедә битараф калдырмый торгандыр. Һәм әлбәттә мин менә туганда, бишектә ятканда шушы матур шелтәләрне күреп, һәм әзрәк бишектән башны күтәргәченнән тәрәзәнең теге кышкыны коткан бизекләреннән, теге коткан бузыннан бизәк кебек әйберләр күрә идем. Тагын да күтәрелә төшкәченнән өстәлдәге әнинең ашъяулыклары матур. Аса карасаң, әнинең читекләре гомумән мин гел матурлык арасында үскәнмен. Шуннан да Шәмәрдәннең әйтәм бит, ул урман эчендә булгачыннан, ул инде үзем матур могҗизалы җирдә. Анда күп кашкан наратлар, анда шундый зифа каеннар, аларга мин һәрвакыт мәктәбен китә идем. Һәм инде әти урманчылыкта эшләгәченнән кичкенә вакыттан бери печән чаба идек. Һәм ул печән чапкандагы шушы үләннәрнең матурлыгы, һәм инде шушы кигәннәрнең усаллыгы, алар барсы да күңелдә шундый ярылып калдылар.